Әнвәр Нурғалиев «Соң дисең микән». Үтсә дә йыллар тезелеп сафка, йөрәк һаманда сине ярата. Хатларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Белмим кем белән гомер итәсең, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Мин дә гел сине сагынам шулай, икенче ярым сиңа тиң түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Җыр белән сиңа сәламнәр юллыйм, тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк, соң дисең микән, соң дисең микән? Уйламый калган бер көнем дә юк, соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнәр юллыйм, тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк, соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнәр юллыйм, тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Җыр белән сиңа сәламнәр юллыйм, тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Бетте.